الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Bugün biz 13-ші зур гынахларны алып китербез. Зур гынахлардан булайны. Бу гынах кызганычка каршы бик киң таралган һәм элек-электән килә инде бу. Бу гынахларның анасы дип тә йөртәләр. Бу хәмер эчү, ягъни спиртлы эчемлекләр куллану. Халыкта таралган инде бу хәмер дисәң инде күп вакытта аракы дип әйтәләр инде, әмма ләкин акылны җуйдыра торган, кешене исертә торган нәрсәләр бөтенесе хәмер дип атала. Моңа аракы гына түгел, моңа шампанский да керә, моңа вино да керә, моңа коньяк да керә, моңа градуслы булган пиво да керә, моңа виски да керә. Бөтен спиртлы эчемлекләр кайсысы инде акылны җуйдыра һәм кешене исертә икән, бөтенесе инде шушы хәмер хөкеменә керә инде. Менә бу хәмер, спиртлы эчемлекләр эчү бу бик зур гынахлардан санала. Чөнки моңа Аллаһ та Куръанда да ачыктан-ачык әйтә, бу зур гынахлардан дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләре дә бар. Ләгънәт була ди Аллаһ Тәгаләнең ди, кем шушы эчемлекләрне эчә ди. Һәм аны эчүче генә түгел, хәтта аны ясаучы да, сатучы да, йөртүче дә, аның белән кәсеп итүче дә инде. Моңа бөтенесенә дә без дәлилләр алып китербез. Һәм күп кайбер сахабалар, хәтта әйтә торганнар булганнар инде, ширк белән Аллаһка тиңдәшлек белән бер тиң тора торган гынахларның берсе дип инде. Шушы хәмерне эчүчеләр ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә кеше хәмер эчти икән, ул акылын җуя, акылсыз кала һәм бөтен төрле гынахны эшли ала. Ул ширк та кылырга мөмкин, ул кеше үтерергә дә мөмкин, кеше таларга да мөмкин, кешеләргә дә мөмкин, анда сугышырга да мөмкин, һәм башка бөтен төрле гынахларны да кылырга мөмкин. Ни өчен дигәндә, чөнки акылы чыгып китә, ул хайван дәрәҗәсендә кала. Чөнки хайваннардан аермалы буларак Аллаһ Тәгалә кешегә нәрсә бирде? Акыл бирде. Хайваннарга акыл бирелмәгән, шуңа күрә хайван нәрсә эшләгәненә ул җавап бирә алмый. Шуңа күрә ул хайван. Һәм кеше дә менә шушындый хайвани дәрәҗәгә төшә. Аллаһ Тәгалә аны кеше итеп, акыллы зат итеп яратты, әмма ләкин шушы акылы югалу белән шушы хайван дәрәҗәгә төшә. Һәм менә без тирә-ягыбызга карасак, мәсәлән, кая гына нинди генә криминал булмасын, явызлык эшләмәсен, күп вакытта менә 70-80% шушы эчкечелек аркасында. Берәр кая юл фаҗигасе булды икән, анда әйтәләр, был в нетрезвом состоянии, ягъни инде исерек булган. Анда берәр кая кешене үтергәннәр икән, күп вакытта килә, эчкәннәр дә, анда талашканнар, сугышканнар, шуның белән берсенә пычак калаганнар. Иштергән икән, бер кешене талаганнар, күп вакытта шул исерекләргә, эшергә, аракы алырга инде акча кирәк булган, шуның өчен инде талаганнар. Менә күп гынахларның да инде сәбәбе, иң зур сәбәбе менә шушы эчкечелек инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дә Бакара сүрәсенең 219 аятында әйтә: "Яс'алунaka 'анил хамри вал майсири кул фихима исмун кабир" ди. Синнән ди хәмер һәм отыш уеннары турында сорыйлар ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу шушы хәмернең хөкеме турында һәм инде теге отышлы уеннар була бит, азартные игры диләр инде. Ул казинолар булсынмы, лотереялар булсынмы инде, теге менә хәзер киң таралды инде теге спорт уеннарына төрле ставкалар куялар, шулаймы? Шушы команда ике команда уйный икән инде, син берсенә инде җиңә дип инде акча куясың икән, шул команда җиңсә инде күпмедер акча атасың инде. Менә бөтенсе шушы отышлы азартные игры. Шуның турында кешеләр синнән сорыйлар ди. Аллаһ Тәгалә әйтергә куша, әйт ди аларга ди. Ул нәрсәләр зур гынах ди. Менә монда ассызыклап әйтә, зур гынах ди. Менә бу хәмер эчүдә, отышлы уеннар уйнада Аллаһ Тәгалә турыдан туры аятта әйтә, зур гынах ди. Һәм бар ди кешеләр ди, кайберләре әйтерләр ди, аның бит файдасы да бар дип. Аллаһ Тәгалә искәртә ди, ди, кешеләргә ди, аз гына файдасы да бар ди. Чөнки бит хәмер эчүнә дә кайбер табиблар әйтә бит, организмга файдасы бар аның дип, күпмедер
микъдарда куллана беләсең икән, бу киресенчә сәламәтлеккә файдалы диләр. Һәм шулай ук отышлы уеннарны да бит акча эшләп була. Тегенә син везучий булсаң, акча эшли аласың, күпмедер кәсеп итә аласың дип. Аллаһ Тәала шунысын да әйтә, аз гына ди, файдасы да бар ди. Әмма ләкин ди нәрсә ди, файдасына караганда ди, гынахы һәм зарары ди зуррак ди. Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ди, файдасы да бар ди. Анысында юк түгел ди. Әмма ләкин файдасына караганда ди, гынахы һәм зарары күбрәк ди, зуррак ди. Чөнки әйттек, менә бу эчкечелек белән мавыккан кешеләр күп вакытта нинди генә гынах эшләми дип мисаллар китердек. Шулаймы? Һәм шулай отышлы уеннар эшләгән, отышлы уеннар кем мавылып китә, ул шулай шушы хәмергә әйләнгән шикелле, ул наркотикка әйләнгән шикелле. Бер суырып алса, гел бөтен малын сатып бетерә, гел шунда ставкалар куя, гел шушы азартлы уеннар, отышлы уеннар уйлый, һәм инде гаиләсендә куркыныч астына куя инде, һәм үзендә куркыныч астына куя инде. Моны инде тормыштан да ишетеп беләбез, кем шушы уеннар белән мавыга, гаиләсе белән аерыла, гаиләсе таркала, әҗәтләргә керә, эшсез кала. Ул куя, оталмый, бер куя ота да, шуннан азартка кереп, бөтен акчасын югалта инде. Шуның белән инде менә бу зарары да күбрәк ди. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля шулай Мәйдә сүрәсендә 90 һәм 91 аятларда әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу ризқун мин амалиш шайтан фажтанибуһу" ди. Мөминнәр ди, исертә торган эчемлекләр һәммәсе дә ди, һәм шулай ук, монда һәммәсе дә дигән сүз, исертә торган эчемлекләр һәммәсе дә моңа нәрсәләр керә дидек? Шушы акылны җуя торган бите спиртлы эчемлекләр керә. Аракы гына түгел, шампанский да керә, винолар да керә, һәммәсе дә ди. Һәм отыш уеннар һәр төрлесе дә ди, сыннарга гыйбадәт итү, Аллаһтан башка ди, бүтән иләһләргә табыну ди. Шулай ук ырымлану ди, багучылык эшләре ди, харамдыр ди. Һәм харамына түгел нәрсә ди, шайтан эшләреннән булган пычрак эшләрдер ди. Ягъни менә бу шайтан гамәлләре ди. Менә бу санап киттек бит. Хәмер эчү, отышлы уеннар, бүтән сыннарга табыну, шушы багучылык эшләре ди, бөтенесе шайтан эшләреннән ди. Мөмин мусульман эшләре түгел, ә нәрсә? Явыз иблис эшеннән ди. Һәм пычрак гамәлләрдән ди. Һәм халак булудан ди, котылмагыз өчен ди, бу нәҗис эшләрдән ди ерак булыгыз ди. Һәм шушы халак буласыгыз килми икән ди, шушы эшләрдән инде ди, нәрсә ди, нәҗис пычрак эшләрдән ерак булыгыз ди. Әмдә Аллаһ Тәала эшләмәгез дими, ә ерак булыгыз ди, якында килмәгез ди. Саклансагыз ди, шаятсыз ди, котылырсыз ди, өстенлек табарсыз ди. Әгәр дә сез инде сакланасыз икән шушы нәҗис гамәлләрдән инде, Аллаһ Тәала әйтә, уңышка ирешерсез ди. Һәм 91 аятында дәвам итеп әйтә инде, хәмер эчүегез ди, һәм отышлы уеннар уйнавыгыз ди, әлбәттә ди, шайтан арагызда дошманлыкны һәм бер-берегезгә һөҗүм иттерә торган ачуны булдырырга тели ди. Һәм Коръән вәгазеннән, намаз укудан сезне тыярга тели. Шулай булгач, ул шайтан эше булган нәҗисләрдән сез ничек инде тыелмыйсыз ди. Менә монда Аллаһ Тәала әйтә, менә шушы хәмер эчеп ди, шушы отышлы уеннар уйнап ди, Аллаһ Тәала ди, бер-берегезгә дошманлык тудырга, астагфирулла, шайтан ди, бер-берегезгә дошманлык тудырга тели ди. Һәм чынлап та карасак, кеше хәмерне эчкәч, нәрсә дидек? Кеше белән дошманлаша, шулаймы? Ул кешене дә үтерә, анда талый да ул, кыйный да ул. Һәм шулай отышлы уеннарга кереп тә, шушы нәрсәләр белән мавыга икән, ул шулай ук кешеләр белән дошманлаша башлый. Әҗәткә ала, кайтармый, шушы кешенең ачуы килә. Анда кемнедер талап та китергә мөмкин, анда төрле шушы уеннарда уйнар өчен. Һәм менә шушы ике куркыныч гынах ди, кешеләр арасында дошманлык тудыра ди. Һәм инде шулай булгач ди, шушы шайтан эшеннән ди, сез ничек итеп тыелмыйсыз инде? Нишләп сез тыелмыйсыз ди? Һәм шуңа күрә инде менә бу аятлар инде искәртеп әйтә, менә бу хәмердән инде ерак булырга кирәк, якында барырга кирәкми. Һәм инде Нәсәй риваятендә килә торган Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Анхакум ан қалилин
мәскәруху кәфируху dedi. Мин сезне ди күбе исерткәнен дә азыннан да тыям ди. Әгәр дә инде шушы спиртлы эчемлекне инде күп итеп эчәсез икән ди, һәм инде шуның белән исерә икән кеше, акылын җуя икән, шушы инде әзеннән дә тыям ди. Yani biti mesela graduslı pivolar var bitini. Mesela 5 graduslı, 7 graduslı ne? Ama biti küp itip içeyken ol isire, şulay mı? Ama lakin bir stakana içip ol isirmezke mümkün. Ama lakin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerse şuşu ez içüden de tıyam mindi. Çünkü yanın kübüsü de isirtedi, şuşu kübüsü isirtü arkasında şuşu ezinden de indi. Min sizden indi tıyamdı. Hem şulay yok, Müslim rivayetinde kiletteren hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Kulli muskerin hamrun ve kulli hamrin haramun dedi. Her bir isirtkiç içimlik hamir dedi. Her bir isirtkiç içimlik hamir. Eğer de yine isirteyken nigine içimlik bulmasın ol hamir dedi. Her bir hamir ol haram dedi. Mına bu indi bizning qat'iy dalil bo'lib tura, şuşu içimliklerning indi haramlığına hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud rivayetinde keltirilgan hadisinde aytdi. Mısıyne tağında qorqinchroq indi bu hadis bizning İbn Umardan rivayet qilina lu'inat khamru ala ashrati awjahti. La'nat qiladi Alloh Taala şuşu xamir bilan ishlovchi 10 turli kishini deydi. Mana bu xamir ishlovchiga kirmay 10 turli kishiga da qog'iladi. Şuşu Allohning la'nati kimlardi? Bi'ayniha وعاصرها ومعتصرها وبائعها ومبتاعها وحاملها ومحمول إليه وآكل ثمنها وشاربها وساقها دي. الله تعالى دي حمرنا أنا إشوشنا دي لعنة قلد دي كم إشاش وش خمرنا دي Allah'ın لعنة aslında bulaşak değil mi? İşiruşena dي مثلا kişi içmezke mümkün ama lakin kimgadir işirtirge mümkün ya ki birirge mümkün. Bizim bit alış yerinde taralgan bitmi, şulay mı? Iligirek taralganı hazır bilmem nendire vakiga. Ama lakin ilik şuşu içimlik ol valyutayı, akşa urundan kullanırlar. Şulay mı? Bakşanı soqalatdı, akşa vermeyler, bir yartı verirler. Şulay mı? Birak alıp barıp qaytdı olsaydı, valyuta bir yartı. Da berenge alıp qaytdı, bir yartı. Ilik valyutayı. Mına o'zi içmese de kişi içmezke mümkün. Ama lakin ulanı birige mümkün. Yani işirtirge mümkün. Ya ki yinde salıp birige mümkün. Şuşa işirtüşü dedi Allah'ın lanetinde bulaşaktı. Xamirini satıp alışı dedi. Xamirini kim satıp aladı? O şulay yok. Allah'ın laneti aslında bula. Ama lakin bunda bilirge gerek. Bu indi kimgadir işirtirge, ya ki işirge, ya ki kimgadir indi işirge biruşu. Ama lakin mesela kişi teki mesela indi türlü darbu yasarga яки инде булса теге укол кадаганда кулланалар теге медицинский спирт инде бу аңа кермей. Монсы инде икенче мәсьәлә. Монда ләгънәт астына эләгә, кем шушыны алып яки ишертә, яки инде ишүчегә алып бирә. Монда Аллаһның ләгънәтенә шундый кеше инде эләгә. Һәм сатучыны ди, кем шушы хәмерне сатады, ул шулай ук Аллаһның ләгънәтендә була ди. Һәм шулай ук кемне ди? Ясаучыны ди. Кем эшли шушы хәмер ясауда инде, заводта диек инде мәсәлән, яки анда подвалда ясап яталар, шыпырткына теге самогон куып, шулаймы? Менә бу ясаучыда ди, Аллаһның ләгънәтендә була. Саклаучыда ди, кем саклый шушы складны мәсәлән инде, шушы ясый торган җирне, яки аракы сата торган кибетне. Һәм ташучыны да кем инде бушата, грузчик булып эшли, анда шушы хәмерләрне инде тии бушата. Һәм менә шушы барлык санап китүчеләрне дә ди, аны оныттык әйтергә, кем шуның белән сәүдә итә ди. Ягъни шуның акчасы белән яши ди. Ягъни хәмер сатып инде кәсеп итә ди. Менә бу барлык төрле кешеләр дә ди, Аллаһның ләгънәтендә булачак ди. Моны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Шуңа күрә менә кем хәмер белән бәйле, менә бу кешеләр инде тәүбә кылганча хәтлек, бу эшне калдырганча хәтлек, менә бу кешегә Аллаһның ләгънәтендә булачак. Бу бик куркыныч. Biz инде күп сөйләштек, кем Аллаһның ләгънәтендә була, мондый кеше инде бәхетсез, һәм инде мондый кешегә кайгы хәсрәт дидек инде. Һәм Табарани риваятында килә торган хадистә әйтте Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям, әгәр дә берәү ди
Аллаһка һәм ахират көненә инде иман китергән булса да, хәмерне эчмәсен ди. Һәм шулай ук Аллаһка иман китереп тә ахират көненә ышанган булса да, хәмер эчелә торган өстәл артына да утырмасын ди. Менә монда эчү генә түгел, шушы хәмер эчә торган өстәл янына да утырырга ярамый. Кайбер кеше, кызганычка каршы, кайбер кардәшләребез үзләре эчмәсә дә, намаз әһелләре булса да, шушы кешеләрдән оялып, кешеләрдән куркып, шундый хәмерле мәҗлесләрдә булалар, утыралар. Әмма ләкин Алла сакласын, Аллаһның ләгънәтенә эләгү бик якын. Шуңа күрә кем шушындый инде мәҗлесләрдә йөри, моңа сакланырга кирәк, тәүбә кылып инде Аллаһтан гафу сорап калдырырга кирәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Кем Аллаһка һәм ахират көненә инанды икән, ышана икән, Аллаһка кайтачагын. Ул менә мондый табында да утырырга тиеш түгел. Һәм нәрсә диде? 10 төрле кеше Аллаһның ләгънәте астында булачак диде. Шуңа күрә хәмер белән бәйле мәҗлесләр, хәмер белән бәйле менә бу алыш-бирешләр бөтенесе дә Аллаһның ләгънәте астында. Һәм без сакланырга тиешбез инде менә мондый мәҗлесләрдән дә, менә мондый инде эшләрдән дә. Һәм безнең Ибн Аббас исемле сахаба әйтә, менә бу хәмер ди, бу гөнаһларның да иң зурлары ди. Һәм нәрсә ди? Бернинди шик тә юк ди, бу гөнаһларның да анасы ди. Чөнки ни өчен ди? Беренчедән ләгънәт кылынган ди, икенчедән ди барлык гөнаһлар да ди шушы эчкечлек аркасында була ди. Менә бу эчкечлек ди гөнаһларның анасы ди, һәм инде ләгънәт кылынган гамәлләрнең берсе ди. Менә шушы инде безнең төп катгый дәлилләр булып тора, шушы гөнаһның куркыныч булуы турында инде. Һәм шуңа күрә менә без өммәтебезне инде сакларга тиешбез менә бу афәттән. Без моны һәр вакытта да инде шушы аятларны, шушы хадисләрне китереп инде сөйләргә, аңлатырга тиешбез, һәм инде куркытырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте астында буласың. Аллаһ Тәгалә сине каты газапка тартачак ди. Әмма ләкин кеше шуны аңлап бетермәй, менә шушы хәмер эчү белән дә ул үзенә рухи яктан гына түгел, дөньяви яктан да, тән ягыннан да инде зыян китергә мөмкин. Мәсәлән, әйттем бит, кайбер өстәл янында утыралар, үзе эчмәсә дә, әмма ләкин дуслары, танышлары эчәргә мөмкин. Шулай ук Аллаһ Тәгалә шулай итеп сине китереп чыгарга мөмкин. Алар исереп, үзеңне уганда кыйнап атырга яки үтереп атырга мөмкиннәр. Һәм әгәр дә сине шундый вакытта үләсең икән, нинди куркыныч халәттә үләсең, шундый мәҗлестә булып. Шуңа күрә менә бу кисәтергә кирәк, бигрәк тә инде мондый мәҗлесләрдән ерак булырга тиеш. Бигрәк тә дин әһелләре, кем анда 5 вакыт намаз укый, мәчеткә йөри, уразалар тота. Чөнки без үрнәк булып торабыз. Әгәр дә инде шундый дин тоткан кеше дә шундый мәҗлесләргә йөри икән, кеше әйтәчәк, үзе мәчеткә йөри, үзе инде шундый хәмер эчә торган мәҗлесләрдә утыра дип, безнең ислам диненә инде тап төшәчәк. Һәм күрә сакланырга кирәк. Кызганычка каршы очрый шундый заиф бәндәләр, шундый мәҗлесләрдә инде утыручылар да, төрле корпоративлар анда, төрле туган көннәрдә. Күрә менә без инде һәр вакытта да исебездә тотыйк. Менә шушы хәдисләрне, аятларны. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә ныклы иман бирсен, менә мондый инде зур гөнаһлардан имин булырга тәүфыйк хидаят бирсен, иң беренче үзебездә туганнарыбызны, балаларыбызны, якыннарыбызны шушы гөнаһларның анасыннан имин кылсын, сакласын. Һәм Аллаһ Тәгалә инде безгә бары тик үзе хәлал булган гына ризыклар ашап, хәлал иткән гына сулар эчеп инде ул риза булган гамәлләр кылып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.